Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чукырлы тигезсез юллар, 14-нче комплекста яшәүчеләр җирле юлларга зарланалар. 10 меңгә якын яңа эш урыны булдырылган. Мондый нәтиҗәгә ярчаллы, алгарышлы үсеш территорияләре хисабына ирешкән. Юлны буена чокырлар яңа шәһәрнең 14-нче комплексында яшәүчеләр җирле юл турында шулай ди. Автомобильчеләргә чокырлы тигезсез юл буйлап йөрергә туры килә. Даими рәвештә мондый каршылыклар аша үтү транспорт чарасы эшендә тискәре чагылыш таба диялар. Юлның торышы 14-нче комплекста яшәүчеләр тарафыннан күптән канәгатьсезлек тудыра. Асфальт инде 30 елдан артык алмаштырылмаган. Чокырларны ямау эше исә бернинди дә нәтиҗә бирми ди чаллылар. Ләкин шушы чокырлы юл буйлап йөрергә туры килә, чөнки бу өйгә иң кыска юл диялар. Мешает колдобины, подвеска, ходовая портится, все это. Не очень хорошо. Машину убиваем просто-напросто. Здесь вообще глубокие ямы уже, вообще. Она по всему двору уже года 3 или 4 уже так. Не делает же. Золотает все, она со снегом это смыла и все. Кышын кар белән бергә асфальты эрегән, ремонт исә ясалмаган. Чаллылар белдергәнчә чокырлар шул кадәр тирән ки, машина теләсә кайсы вакытта туктап калырга яки ватылырга мөмкин. Объезжать надо, и вообще, как говорится, ходовая ломается, как бы так. Но это уже давно уже это самая проблема. И никто ее решать, по-моему, не хочет. Очень плохо, машина убивается. Давно бы сделали. 3 года живу, уже 3 года так. Все хуже и хуже. Ремонтировать надо, наблюдать. Небольшая трещина, ведь она от чего появляется? Трещинка попала маленькая, весна, осень, вода стекает, замерзает, расширяется. Вот и получилась такая рытвина. Юлдагы ярыклар велосипедчыларга да кыенлыклар тудыра. Анда йөрү куркыныч ди чаллылар. Шуңа күрә аны тотып барырга туры килә. Вот надо замерять, как его, на эту яму. Размеры у меня у самого машины есть. Биредә яшәүчеләрнең сорауларына җавап алу өчен без шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Капитальный ремонт дорог во дворах проводится в рамках республиканской программы «Наш двор». Ямочный ремонт в указанном дворе будет проведен силами сотрудников МУПАД после 10 августа. Биредә яшәүчеләр юл проблемасы тиздән хәл ителер дип ышана. Роза Хабибуллина, Яна Вальдзу, Тимур Сафронов, яңалыклар. Автоколада 10 меңгә якын яңа эш урыны булдырылган. Мондый нәтиҗәгә ярчалы алгарышлы үсеш территорияләре хисабына ирешелгән. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе орынбасары Наталья Кропотова хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, Чаллы Россиянең моно шәһәрләре арасында беренче булып 2016 елда алгарышлы үсеш территорияләре статусын алды. Хәзер 48 компания ярчалы алгарышлы үсеш территорияләре резиденты булып тора. Шәһәр икътисадына 43 миллиард сумлык инвестициялар кертелгән. 2024 елның беренче яртысына яңа 4 резидент теркәлгән. Икран предприятиесе инде кран манипулятор эшләнмәләре җитештерүне башлап җибәргән. Важно, что производимая компанией продукция является импортозамещающей. Ранее ее привозили из Республики Корея. Еще один новый резидент ТОР – технопарк Барс Логистик. Планирует создание нового автоматизированного складского логистического комплекса, который будет предоставлять услуги хранения и комплектации для предприятий производственной сферы. Бу компаниянең үз склад биналарын төзүгә чыгымнарын оптимальләштерергә мөмкинлек бирәчәк. Тагын бер Чаллы компаниясе җиһаз фасадлары җитештерүне башларга планлаштыра. Алгарышлы үсеш территорияләренең 4-нче резиденты Притяжение яңа микрорайонында спорт сәламәтләндерү комплексы төзергә ниятли. Барлык проектларга инвестицияларның гомуми күләме 2 миллиард сумны тәшкил итә. Мы успешная, одна из самых успешных, вернее, так будет, территория опережающего развития в нашей стране, в нашей республике. Безусловно, это говорит об активной инвестиционной привлекательности нашего города. Хәзерге вакытта чиратта тагын заявкалар бар, пластмасса һәм алюминий эшләнмәләре, борт платформалары, фармацевтика компонентлары һәм саклагыч япмалар җитештерү буенча предприятиеләр резидент булырга тели. Чаллыда алгарышлы үсеш территорияләре режимы 2028 елга кадәр гамәлдә булачак. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Бүгін Чаллы мэрі аппарат кеңешмесін рәхмәттен бошлады. Ол шәһәрнең 6 предприятие жетекшісіне генерал-полковниктан рәхмәт хотларым һәм командир сәгатьләре тапшырды. Июль айында шәһәр башлыгы 2 тапкыр махсус хәрби операция зонасына барды. Ул сугышчыларга шефлык ярдәмен тапшырды. Шулай ук Север төркеме командиры белән очрашты. Вручить от его имени благодарственные письма за большую и серьезную техническую поддержку со стороны наших известных в городе предпринимателей, бизнесменов, общественных деятелей, людей неравнодушных. Чаллы мэры Ноэль Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, алар көн сайын хәрбиләргә ярдәм күрсәтү мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Сугышчыларның бер генә мөрәҗәгатьләре дә игътибарсыз калмый, диде шәһәр башлыгы. Казан янында контрактчылар хәрби операция зонасына китер алдыннан тизләтелгән әзерлек курслары уза. 5 көн эчендә булачак сугышчылар база күнекмәләрен үзләштерә. Корал белән эш итүдән алып, беренче ярдәм күрсәтү һәм пилотсыз аппаратлар белән идарә итүгә кадәр өйрәнәләр. Практик күнекмәләргә аерым игътибар бирелә. Инструкторларның күпчелеге гамәлдәге хәрбиләр яисә хәрби хәрәкәтләр ветераннары. Контрактчылар турак, туклану һәм кирәк яраклар белән бушлай тәэмин ителә. Сугышчыларның күндәлек тормышы турында тулырак алдагы минутларда. Пострелял, значит, должен сместиться и пойти. Уходишь в эту сторону. Упал. Биредә дистәләрчә контрактчы хәрби хәрәкәтләр зонасына китәргә әзерләнә. 5 көн эчендә алардан чын осталар әзерлиләр. Бу гади яшь сугышчы курсы гына түгел. Биредә чын сугышларда алынган катгый чын барлыкка әзерлиләр, кыйммәтле тәҗрибә белән уртаклашалар. Даю так называемые фишки в кавычках, которые им пригодятся. К примеру, один из примеров, да. Здесь на большой земле остается супруга или мать. Он уходит туда. То есть между собой в части контакта они определяют так называемое кодовое слово. Условно это ромашка. То есть боец, если у него есть возможность выйти в эфир на большую землю, в общении, в смс или в телефонном звонке, первое ключевое слово у нас кодовое идет ромашка. Что значит это? Если кодовое слово обозначено, значит вторая сторона понимает, что у бойца все в порядке. Алгысызлыкта кирәк булган бар нәрсәгә өйрәтәләр, корал белән ничек эш итәргә, дроннар белән идарә итү, сугыш шартларында ничек исән калырга һәм шулай ук тактик медицина өйрәтелә. Булар барысы да гади теория түгел, кайнар нокталарны үткән инструкторларның тормыш белән сыналган белемнәре. Напутствие одно – служить с достоинством и честью и помнить, что их ждут дома. Это самое главное. Наши обучаемые разных профессий, разного возраста, они изъявили желание защищать свою родину, но навыки, которые необходимы для этого, я считаю, они должны получить хоть и в короткое время, но в нужном эффективном объеме, дать им те навыки безопасного обращения с оружием, оказания доврачебной помощи на поле боя, взаимовыручки, боевому слаживанию. Тыгыз графикта коралдан ату, тактик биремнәр, позицияләрне булдыру, карта һәм дроннар белән эшләү. Гадәти армия шартлары иртәнге сәгать 6-да йокыдан тору, кич 11-дә яту. Кайбер сугышчылар бер кайчанда хезмәт итмәгән. Шуңа күрә алар өчен бу яңалык. Республика Бурятия прилетел. Вот. Так и занесло. Почему поехал сюда, в эту республику здесь? Наслышан, инструктора хорошие, специалисты с боевым опытом. Я не служил. Вот. Первый раз. Для меня все новое. Это было стремление давно. Тем более медицина. Я связана с медициной. И хочу помочь своим ребятам, поддержать, спасать. И тем не менее, чтобы было у нас больше выживших. Я физически подготовлена. И ощущаю себя комфортно. Все замечательно. Биредә дуслык атмосферасы яшь айырмалары төрле булуга карамастан иптәшләрнең ярдәме зур. Илнең төрле почмакларыннан җыелуга карамастан кайберәүләр инде дуслашкан да. Берничә көннән бу егетләр махсус операция зонасына китәчәк. Алар үзләрен нәрсә көткәнен белә һәм алар ватанны сакларга әзер. Контрактчылар бер тапкыр бирелә торган 1 миллион 700 мең сумга кадәр түләүгә исәп тота ала. Бу Татарстаннан, оборона министрлыгыннан һәм муниципалитетлардан бирелә торган акчалар. Роза Хабибуллина, Энҗи Гарафиева, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.